Сәлем, дуслар! Пластилин дөньясына рәхим итегез. Сез әзерме? Әйе, әйдәгез башлыйк. Иң беренче эш итеп, пластилин әзерлик. Бүген без сезнең белән пингвин ясаячакбыз. Шулай итеп, бүген безгә бик күп итеп куе көрән, ак төсле, шулай ук ачык көрән төсле пластилин, бераз гына кызгылт сары, кызыл һәм бик аз гына кара белән сары пластилин кирәк булачак. Шәп, безгә шулай ук стек, ягъни пластилинны кесү өчен кулланыла торган махсус җайланма һәм агач таякчык кирәк булыр. Дуслар, андый таякчыгыз булмаса, теш чистарткыч таякчыклар, ягъни карандаш куллана аласыз. Без һәр вакыттагыча ак кагаз бит өстендә эшләячәкбез. Әзерләндегезме, дуслар? Алайса башлыйк. Бездә кайсы төсле пластилин күбрәк? Дөрес, куе көрән төсле. Әйдәгез шушы пластилиннан пингвинның гәүдәсен ясый башлыйбыз. Әгәр сезнең куе көрән төсле пластилиныгыз юк икән, башка төс куллана аласыз. Дусларым, пластилиннан нәрсәдер ясау җиңелрәк булсын өчен, аны башта яхшылап әвәләгез. Кулларыгызның җылысыннан ул йомшарачак. Зур кисәктән бер кичкенә генә өлеш айырып алабыз. Калган пластилинны әйбәтләп әвәлибез. Хәзер, дуслар, менә шушылай итеп озынча түгәрәк ясыйбыз да, аны ясый итеп җәябез. Менә, әйдәгез әле минем артын кабатлагыз. Пластилиннан нәрсәдер ясау бик күңелле һөнәр, шулай бит. Пингвиннар бик мөлаим хайваннар. Дуслар, сезгә пингвиннар ошыймы? Пингвин ул поляр түгәрәк артында яши торган кошлар. Анда һава температурасы -60 градусны тәшкил итәргә мөмкин. Шуңа күрә бу кошларның каурыйлары бик тыгыз, ә тиреләре бик калын икән. Я, дуслар, озынча түгәрәк ясый алдыгызмы? Булды. Хәзер аны кагаз битенә куйдык, һәр яклап тигезләп чыктык. Бу пингвиныбызның гәүдәсе булды. Пингвиннар оча белмиләр. Коры җирдә кызык итеп әкрен генә йөрсәләр дә, алар суда искиткеч җитез yüзә алалар. Хәзер ак пластилиннан кечкенә генә кисәк айырып алабыз. Калган өлешен әйбәтләп әвәлибез дә озынча түгәрәк ясыйбыз. Бу озынча түгәрәкне дә ясый итегез. Ләкин ул көрәне кебек үк яссы булмасын. Бик шәп килеп чыга, дусларым. Мин китаптан бер кызыклы факт укыдым. Бу диңгез кошларына тузсыз су кирәкми. Алар диңгез суының тузын сүзеп, чистартып алалар икән. Озынча ак түгәрәкне көрәне өстенә ябыштырабыз да, бармакларыбыз белән тигезләп чыгабыз. Менә шулай. Булды. Бик матур. Шәп, хәзер көрән пластилиннан тагын 2 кисәк бүлеп алабыз да, алардан шарчыклар ясыйбыз. Калган пластилинны яхшылап әвәләгез дә 2 өлешкә бүлегез. Баштан шарчык, аннары шул шарчыктан тамчы ясагыз. Шулай итеп без пингвинның канатларын ясыйбыз. Әйдәгез тамчының өчен уңга каратып, аның гәүдәсенең сул ягына ябыштырыйк. Бик матур килеп чыгарга тиеш. Менә шулай. Уң канатында нәкъ шулай итеп ясыйбыз. Менә бик матур канат килеп чыкты. Афәрин, дусларым. Бөтен пингвиннарның да аркалары кара төсле була. Кара төс тизрәк җылына, һәм пингвиннар шулай тизрәк җылына алалар икән. Канатларын тигезләп куйыгыз. Менә шулай. Я, güzel. Менә бик матур килеп чыга. Безнең канатларыбыз әзер дисәк тә була. Хәзер инде пингвиныбызның күзләрен ясыйк. Шарчык алып, аннан яссы түгәрәк ясыйбыз һәм баш урнашачак урынга беркетәбез. Икенчесен дә шулай ябыштырыгыз. Менә шулай. Күзләр өчен нәрсә җитми икән, дусларым? Әйдәгез, ак төсле пластилин үстик. Башта 2 шарчык, аннары шулардан яссы түгәрәкләр ясагыз. Менә шулай итеп. Бик яхшы. Көрән төсле түгәрәкләргә ябыштырырбыз. Менә шулай әвәлибез. Һәм ябыштырабыз. Менә бер күз булды. Һәм хәзер икенчесен. Менә күзләр әзер диярлек.
Хәзер сары пластилиннан ромб ясыйбыз. Бу пингвинның томшыгы. Аны күзләре арасына бераз аскарак ябыштырыйк. Бик мөлаем пингвин килеп чыга. Гомумән пингвиннар бик мөлаем хайваннар диләр. Алар бит хәтта ярату хисләрен белдерү өчен бер-берсенең башларыннан сыйпыйлар икән. Хәзер кызгылт сары пластилинны ике өлешкә бүлегез. Бер өлештән баштан түгәрәк, аннары яссы өчпочмак ясыйбыз. Икенче кисәк белән шулай ук эшлибез. Ике яссы өчпочмак килеп чыгачак. Дуслар, буларның нәрсә булачагын аңладыгызмы инде? Дөрес, бу тәпиләр. Әйдәгез, сез дә минем кебек аларны пингвинның гәүдәсенә беркетегез. Афәрин, дуслар. Аннары бераз гына кара пластилин алып, кошыбызның күзләрен ясап бетерәбез. Күз каралары җитми шулай бит. Бу бик җиңел. Пластилиннан кичкенә түгәрәкләр ясыйбыз. Аннары безгә өчтә берәр әйбер, агач таякчык яки яхшы итеп ыштанган карандаш кирәк булачак. Хәзер күз каралары буласы урынына тишәбез һәм кара түгәрәкләрне шунда куябыз. Бигрәк матур пингвин килеп чыга. Кайда яшәр икән ул, дуслар? Мин аны әлегә өстәлемә куям. Һәрбер кеше аны күреп шатлансын, елмайсын әле. Хәзер борынның тишекләрен дә ясыйк. Аннары ачык көрән һәм кызыл төсле пластилин алыгыз. Пингвиныбыз туңмасын өчен аңа башлык ясыйк әле. Көрән пластилиннан шар һәм шул ук шардан өчпочмаклы башлык ясагыз. Кигезәбез, бик матур килеп чыкты. Дуслар, ә сез император пингвинның иң зур пингвин икәнен беләйдегезме? Аның буе 120 сантиметрга җитә икән. Хәзер башлыкка кызыл шук та беркетик әле. Бу башлык пингвиныбызга бик килешә. Аннары кызыл пластилиннан яссы буйчык ясагыз да башлыкның аскы өлешенә ябыштырыгыз. Шулай ясыйбыз. Һәм аска ябыштырып куябыз. Бик матур. Дуслар, пингвиныбыз әзер диярлек. Хәзер инде аны бизисе генә калды. Башлыкка сырлар ясыйк. Канатына да сызыклар ясарга онытмагыз. Каурыйларга охшаган, шулай бит. Тагын бераз гына детальләр өстибез дә булды. Пингвин әзер. Кызлар, малайлар, сез зур афәриннәр. Сезнең белән мин әлегә саубуллашам. Хуш-хуш!